Муслим Кырмыскасы, Муслим районы, сәлем! Сәлем! Финалга чыгар өчен сез нәрсәгә әзер? Біз бүтін әйбергә дә әзір, хәтта Нойлдан президент жасарға, әмин шешімді пляшка алдырмын дигәнем. Ого! Ярый. Кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Biz rəhmətlərimizni Olisiya апа һәм Рүзәлә Мингазовларга белдерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез, кыздырабыз сәхнәне. Алга! Муслим районы! Киттек! О, карагыз әле ничек рәхәт. Вроде бер генә кеше җитми, ә ничек рәхәт. Кем юк? Наил Хафизов, ул бит үткән сайлауларда депутат булып сайланды. Наил Хафизов, киң күңелле, яқты йөзле, тәмле сүзле, дөрес юл күрсәтүче, алга баручы егет. Халык аңа ышанмаган кебек, ул да үз-үзенә ышанмый. Ул һәр вакыт яхшы итеп эшләргә тырыша. Ләкин получается, как всегда, Наил Хафизов киләчәкне үзгәртәчәк. Ул сезгә киләчәк. Соңга калдым. Водитель натуральный ишек. Синең кулыңда нәрсә ул? Муслим асфальты. Бәй нәрсәгә соң сиңа? Мин булмаганда топтамасыннар өчен. Нойль Радикович, Һаман ияләшәлмим. Нойль Радикович, кар көртләре булачакмы? 3 ай депутат булдым, бер кар бөртеге булдымы? Юк. Ну вот. Булдыра. Әйдәгез инде, бүтән сорауларында хәл итеп бетердек. Хәзер киттек! Кая киттегез? Ашкычтым миндә. Тагын Муслимны бикләп килгән инде. Оның бит капкасы юк. Озын сүзнең кыскасы. Без Муслим Кырмыскасы! Экзаминда булган хәл. Син бит укымадың да, син аны бире алмыйчаксың. Синең егең икеле булачак. Татарга барыбер, главный тазалык. Хәзер сезнең өчен тәмле пантомималар. Һәм беренче пантомима 3 пычмак. Икенче пантомима бәлеш. Каршы алыгыз. Сезнең каршыгызда Татарстанның халык артисты Хәмдүнә апа Тимергалиева. Һәм эстрадабызның энергичный энерджайзер егете Мөнир Рахмаев. Жыларында, мұңнарында бұлбұлар сайратасың. Сүр төгілді инде хәзір кемнесің яратасың. Валиға барам әлі деп гәмір бұйы жырлайсың. Менә шул сүзләрің белән тынычлыкны урлыйсың. Туктар. Сен бит Мөнир түгел.
Münir Tuğrisen. Münir iken. Alkışlar hürmetli tamaşaçılar. Sizin aldığınızda en yaktı yıldızlar. Toşna Münir Tuğel. Ol iki sözü de kuşup birge ayta almay. Sen bit ola bütün cümle tüzüdün. Elbette benim ismim Münir Tugul. Eğer de ben Münir bulsam, benim isimde bu yaşıma kadar yaş etmezleriydi. Enişlem sen Münir fonogramı sıracıklıysan. Münir abi jırlı bit, bana yaramıyor mu ne? Hamdun apa, men ömrüm boyu sizin bile bir sahnede jırlarga hiyalangan idim. Oğlum, meştes bıbayıtsa, Hamdun prom. Yarılan güvenlen sundaymada, sularga Kırıdan gaları, kurir kuziga makabatlı, nafızın kebekleri. Kurir kuziga makabatlı, nafızın kebekleri. Sizden alda Müslim. Kalganı şartsim. Bizi Müslümden kim ikenini bilsinler. Ükken şaktan izin kaldırıp atma. Müslim Kırmızıkası komandası karşı alınız. Так, bütün iktibar jüri a'zalarına nindi smailiklar koyasız miken? Aha, Farida apa yılmaya, Rişat yılmaya, Rail abi yılmaya, Oyvaz Şulayık yılmaya. 5 yılmaya turgan smailik. Müslim Kırmızıkası aferin. Birer söz aytırga tileysizmi? Xayrli kech do'stlar, bosib aytaymi? Barisi da ko'rsin hali. Yigitlar, qizlar, Hamdun apa. Qiziq bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Biroz eshitmadik, конечно, qo'y bir aybirlarini. No, yaxshi bo'ldi. Rahmat Begzor. G'oliga baramali sizning yurakda piram meni. Rahmat Begzor. Birinci qatnaşam şuna qurqam. Tag'in bir smail qo'yarga bo'lamında. Bo'la, qo'yam. Rahmat Begzor, qizlar, mallaylar. Begzor rahmat. Rahmat Begzor Rishad, жылы so'zlaring uchun. Müslim Kırmızıkası, aferin. Kuzatamiz sizni sahne ortuna.